Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Алга таба төп темалар турында кыскача. БСИ һәм Шулман юлларында капиталь төзекләндерү бара. Ремонт эшләре кайчан төгәлләнер, Гүзәл Шихапова ачыклады. Бүген Чаллыда белем бирү хезмәткәрләренең август конференциясе булып узды. Чарада Илсия Вәлиуллина да катнашты. Йол һәм бакча сезоны караклар өчен иң кулай вакыт. Фатирналардан ничек сакларга хәбәрчебез ачыклады. Мәхәббәт хисләрен еллар сүндермәгән матур парлар никахлашу сараенда очрашты. Аларны республика көне уңаеннан кутладылар. Безнекеләр яхшы уйный 5-0. Бик яхшы, бик матур хоккей. Чаллы бозында Россия һәм Словакия хоккейчылары очрашты. Уенның иң кызыклы мизгелләре безнең сюжетта. БСИ юлларын төзекләндерүгә акча бүленүгә бер атнада үтмәде, инде биредә юл хезмәткәрләре эшли дә башлады. Исегезгә төшерәм, республика бюджетыннан әлеге сәнәгать зонасындагы юлларны капиталь төзекләндерү өчен 200 миллион сум акча бирелә. Бу акча 22 километр озынлыктагы юлны төзекләндерү өчен тотылачак. Эш барышы белән бүген Наил Мәһдиев танышты. Шулман проспектыда түрәләр игътибарыннан читтә калмады. Шәһәрдәшләр түземсезлек белән көткән ремонт эшләре кайчан төгәлләнер, хәбәрчебез ачыклады. БСИ юлларын дүшәмбе көне төзекләндерә башладылар. Әлегә юлчылар мелиораторный урамында эшли. Биредә бордюрлар да, яктырткыч баганалар да булмаячак. Капиталь төзекләндерү шәһәр икътисады өчен дә мөһим дип ассызыклады Наил Мәһдиев. Территория базы стоит. БСИ зонасы 950 гектар җирне тәшкил итә. Монда 350-дән артык предприятие урнашкан. Шәһәр бюджетының 14% биредә формалаша. Урамда 30 градус ыстылык булса, асфальт-бетон катнашмасын юлга җәяр алдыннан 180 градуска кадәр җылытырга кирәк. Эшчеләр зарланмый, без өйрәнгән инде диләр. Әлегә юлчылар бер сменада эшли, әмма хәзер эшне һава торышы әйбәт булганда 2 сменада оештырырга күрсәтмә бирелде. Сентябрь ахырына ремонт төгәлләнергә тиеш. Рабочий день у нас начинается с 7 утра, заканчивается в 7 вечера, 6, иногда 8. В среднем 11 часов. БСИ юлларында барлыгы 9 урам төзекләндереләчәк, аукцион оештырылган, 2 оешма җиңгән. Кайбер участокларда автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре эшли, иң күп мәйдан исә Комдорстрой оешмасына туры килә. Алар икенче атнада эшкә керешәчәк. Подготовительные работы прошли, почистили, съемку сделали, отметки сняли. Сейчас профиль готовим проектный, чтобы уже. Шулман проспектында да эш гөрли. Хәзер бордюрларны урнаштыралар, яктырткыч баганалары өчен кабельләр сузалар. Шулман проспектын ремонт төгәлләнгәнче тулысы белән ябарга ниятлиләр. Бу капиталь төзекләндерү тизрәк тәмамлансын һәм проспектта иминлекне тәэмин итү өчен кирәк. Хәзер ЮХИДИ инспекторлары башкарма комитет белгечләре белән берлектә урау юллары өчен схема әзерли. Движение маршрута уже будет согласовано. Мы же как бы с исполкомом же это все обговорили, да. Быстрее будет строительство вестись и безопасность будет. ЗАГС будет открыт, он будет через Пушкинскую заезд. На женитьбу дорожная работа не повлияет. И чтобы выйти замуж, дорожная работа не повлияет. Мы сделаем все, чтобы это не повлияло на. Схема 3 көн эчендә әзер булачак. Килешү буенча Шулман проспектын 18 октябрьдә куллануга тапшырырга тиешләр. Әмма подрядчы оешма ремонтны иртәрәк төгәлләргә ышандыра. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда мәктәп тәмамлаучыларның нибары 10% сәламәт, укучыларның 53%-ның күзе начар күрә. Калганнарында хроник авырулар. Әлеге мәгълүматны мәгариф хезмәткәрләренең август киңәшмәсендә җиткерделәр. Ул балалар һәм яшьләр иҗат сараенда узды. Киңәшмәдә узган уку елына нәтиҗә ясадылар, яңа уку елына бурычлар билгеләделәр. Быел мәктәпләр 53 мең укучыны каршы алачак. Чаллы укучыларының 4 меңнән артыгы икенче сменада белем алырга тиеш була. Чөнки шәһәргә мәктәпләр җитми. Проблеманы хәл итү өчен 3 ел эчендә 3 мәктәп төзергә ашандыралар. Август киңәшмәсендә хәбәрчебез Илсия Вәлиуллина булып кайтты. Кто быстрее и правильнее расставит карточки, тот победитель игры. Август киңәшмәсе башланыр алдыннан җитәкчеләр, укучылар әзерләгән уеннарда катнашты. Төрле проектлар белән танышты. Укытучылар исә бер-берсе белән аралашып узган уку елы шатлыклары һәм яңа планнар белән уртаклашты. Коллективларының елдан-ел яшәрә баруына да шатланучылар бар. Безнең коллективта яшь укытучылар уже почти половина. Тем, кому до 30 и 30 с небольшим. Яшь укытучылар ел сайын килеп тора. Быел инде инглиз теле укытучысы килде, физкультура укытучысы килде. Уку елын бик яхшы гына тәмамладык. 11-нче сыйныф укучылары безнең барсы да аттестат алдылар. Икелеләр булмады, бик яхшы әзерләнгәннәр балалар. Яхшы гына үтеп китте уку елы, киләсе уку елын менә каршыларга җыенабыз.
Узган уку елы нәтиҗәләре буенча Чаллы республика рейтингында 2нче урында. Белем бирү сыйфаты буенча татар гимназиялары арасында 2нче гимназия яшел зонаның 2нче баскычына күтәрелүгә ирешкән. Ә менә 54нче гимназия түбән тәгәрәгән. Фәннәрне татар телендә укыту, татар мәктәпләре буенча олимпиада күрсәткечләре эшчәнлекне башкача оештыруны яңа эш ысуллары сорый. Моның өчен һәр татар мәктәбе җитәкчесенә фәннәрне туган телдә бердәм республика имтиханнары дәрәҗәсендә тапшыру мөмкинлеген булдыра торган юл картасы төзү максат итеп куела. Чаллы укучыларының бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре югары, олимпиадалар буенча күрсәткечләр дә яхшы. 28 укучы имтиханнарда 100 балл җыйды. Узган ел белән чагыштырганда бу 8гә күбрәк. Иң яхшы нәтиҗәләргә ирешкән мәгариф учреждениелары мэр грантларына ия булды. Руководством нашего города установлены. Шәһәр җитәкчелеге карары белән яхшы гына грантлар билгеләнде. Автокала буенча рейтингта беренчелекне алучы гимназия һәм мәктәп коллективларына 1 миллион сум, ә балалар бакчасына 500 мең бүленде. Директор гимназии номер 26. Чаллының 7 белем бирү учреждениесе Татарстан Республикасы буенча топ 20 иң яхшы белем учреждениесе исемлегенә керде. 5 мәктәп исә 26-нчы, 77-нче, 76-нчы гимназиялар, 48-нче лицей һәм 32-нче мәктәп Россиянең иң яхшы 500 мәктәбе арасында. Алар арасыннан 26-нчы гимназия укучыларны югары уку йортына әзерлек буенча Россия Федерациясының иң яхшы 100 мәктәбе исемлегендә дә бар. Гимназисты достойно сдали ЕГЭ и ОГЭ. Гимназистлар бердәм һәм төп дәүләт имтиханын уңышлы тапшырдылар. Төрле предметлардан 100 балл җыючылар 10 укучы. Барлык балалар да үзебездә укыткан һөнәр юнәлешләре буенча югары уку йортларына керде. Әйтергә кирәк, күпчелеге бюджетка үтте. Киңәшмәдә проблемалар да күтәрелде. Чаллы балалар бакчалары белән нибары 71%ка тәэмин ителгән. Мәктәпләрдә җитмәй, 4200 бала икенче сменада укырга мәҗбүр. Быел 20 елга беренче тапкыр яңа белем бирү учагы ачылачак. 37нче микрорайонда урнашкан әлеге мәктәптә 1000-нән артык бала укыячак. Алдагы 3 елда яңа 3 мәктәп төзү көнүзәк мәсьәлә булып кала бирә. Илсия Валиуллина, Сергей Вильданов, Алексей Иванов, яңалыклар. Чаллыда карак гастролерлар күбәйгән. Алар төрле шәһәрләрдә фатир басу белән шөгыльләнә. Чаллыда Чиләбе, Самара һәм Оренбургтан килгән фатир караклары тотылган инде. Бүген бу хакта Эчке эшләр идарәсендә узган матбугат конференциясендә хәбәр иттеләр. Йортыңны караклардан ничек сакларга хәбәрчебез дәвам итә. Җәйге ял сезоны каракларның иң яраткан вакыты. Хуҗалар озаклап өйдә яшәми торган вакыт. Хуҗасыз фатирлар начар ният белән йөрүчеләр өчен иң кулай табыш. Вы прекрасно знаете. Урлашу очраклары күбесенчә төрмәләрдә утырып чыгучылар, наркотиклар кулланучыларга туры килә. Ләкин соңгы 3 елда караклык чит төбәкләрдән килгән кешеләр тарафыннан башкарыла. Караклар күбесенчә караңгы кеше йөрми торган районнарны сайлый. Быел җинаятләр Яңа шәһәрнең 18нче, 14нче, 13нче һәм 59нчы комплексларында теркәлгән. Начар ниятлеләр беренче һәм соңгы катларны ярата, чөнки бу катларга үтеп керү җайлы. Эчке эшләр идарәсе белгечләре иң ышанычлысы өйгә сигнализация урнаштыру дигән фикердә. Яхшы йозаклы ныклы ишекләрдә зыян итми. При установке двери заранее продумайте. Ишекләр куйганда катлаулыны урнаштырыгыз. Әгәр халык телендәге күбәләк йозак икән, аның күбрәк тишеклесен сайлагыз. Әгәр инде карак фатирыгызга кергән икән, аны акча, кыйммәтле эшләнмәләр һәм көнкүреш техникасы кызыксындыра. Шуңа күрә белгечләр акчаны банкта сакларга, ә кыйммәтле эшләнмәләрне һәм көнкүреш техникасын ераккарак яшереп куярга киңәш итә. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, яңалыклар. Бер генә түгел, берничә штраф. Юл хәрәкәте иминлеге инспекторлары патруль вакытында 26 яшьлек шәһәрдәшне туктата. Ул машина руле артында була. Юл кагыйдәләрен бозда, тикшерү барышында бу инде автомобиль йөртүченең беренче тапкыр гына тәртип бозуы түгеллеге ачыклана. За данное нарушение. Әлеге тәртип бозу өчен шәһәрдәшкә 15 тәүлек административ арест каралган. Яки ул штрафларны икеләтә арттырып түләргә тиеш булачак, шулай ук суд аны 50 сәгать мәҗбүри эшкә дә хөкем итәргә мөмкин. Тантаналар залында шәһәрнең иң яхшы 10 гаиләсен билгеләделәр. Алар күп еллар дәвамында гаилә учагын саклап, бер-берсенә тугры булып яши. Бәхетле мизгелләрдә авыр вакытта да бергә булганнар. Шәһәр үсеше өчен дә зур өлеш керткәннәр. Озак еллар иңгә иң куеп ничек яшәргә, моның сырын безнең хәбәрчебез белеп кайтты.
Миндияр һәм Светлана Яхина бергә 45 ел гомер кичерә. Хәзер аларның шәхси клиникалары бар, гаилә бизнесы үсештә. Җиңел булмады диялар. Эшмәкәрлек эшенә тотынганда бурычларга чумарга да, тулай торакларда яшәргә дә туры килгән. Танышу көннәрен алар һаман да хәтерли, бер-берсенә мәхәббәтләрен әле дә саклап яшиләр. Мин сине яратам, обязательно, с удовольствием. Ул шул кадәр инде теге гомер яшәгәч, кадәр бит инде ул теге настолько бер-берегезгә еләшеп бетә уже, нык зур значимый уже. Я не могу отделить детей от внуков. Я одинаково люблю всех абсолютно. Что старшего, среднего сына, младшего сына и внуков точно так же. Я бы им пожелала, чтобы они жили очень дружно, любили друг друга, детей понимали, ихнее мнение, ихним мнением прислушивались. Миндияр һәм Светлана Яхиннарның гаиләсендә 3 малай дөньяга килгән. Бүген алар үз тормышлары белән яши. Алар да әти-әниләре эзеннән киткән, табиб һөнәрен сайлаган. Уларның тормыш иптәшләре дә ак халатлы белгечләр. Бүген Яхиннар гаиләсен Чаллыда күп кеше белә. Аларны тантаналы рәвештә ЗАГС бинасында да котладылар. Әлеге тантанага шәһәрнең 10 гаиләсе килгән иде. Когда сказала, что я с парнем еду куда-то, наотрез отказали. Сказали, нет, никуда не поедешь. И когда я пришла на свидание, сказала, вот меня не отпускает, наверное, поедешь один. Ну, он тогда мне сказал, давай с тобой поженимся. Вот это было предложение руки и сердца. Наил Мәхдиев бүген капитаннарны, эчке эшләр идарәсендә хезмәт куючыларны, спорт сөюче гаиләләрне котлады, бүләкләр тапшырды. Иң мөһиме, алар шәһәр үсеше өчен генә файдалы кеше булу белән бер рәттән үрнәк гаилә тудыра алган. Гүзәл Шихапова, Римма Алексеева, Валентин Красильников, Яңалыклар. Чаллы бозында Ярослав командасы Лока белән Словакия хоккейчылары очрашты. Бу Россия командасы өчен инде 3нче очрашу. Беренче уеннарда Лока үзенең көчен күрсәтте. Ул Екерет һәм Снежный Барсы командаларын җиңде. Чираттагы уен нинди булды? Алдагы сюжетыбызда карагыз. Уенның беренче этабы команда өчен уңышлы булды. Көндәшләренә тын алырга да ирек бирмичә, Лока һөҗүмгә күчте. Инде 9нчы минутта ук Слован командасы капкасына шайба керттеләр. Беренче тайм ахырына нәтиҗә Ярослав командасы файдасына 5-0 иде инде. Хоккейны кем карый, кем ярата, кем йөри ойга. Безгә мондый кызык матур хоккей җитмәй. Бу шуңа күрә минемчә бик шундый матур инде менә как раз кирәк әйбер безнең өчен. Болельщиклар өчен бик җитеп бетмәй инде менә бу. А булай, безнекеләр яхшы уйный, 5-0. Бик яхшы, бик матур хоккей. Здорово, все понравилось. Очень хорошо, что наша сборная России побеждает. Я тоже буду в хоккей ходить. И буду побеждать. Команда очень сильная. Команда бик көчле, дус булып бер-берсен аңлап уйныйлар. Тизекләре дә яхшы, бер-берсенә булышалар. Трибуналар тынып тормады, шәһәрдәшләр дә, килгән кунаклар да ихлас көч бирде. Икенче тайм исә тынычрак узды. Барысы да Ярослав командасы файдасына. Соперники хорошие. Көндәшләр көчле, исәп буенча артта калуларына да карамастан, алар яхшы уйный. Без үзебезнең мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска тырышабыз. Шуңа җиңәбез дә. Трибунада халык да күп, безгә көч биреп торалар. Уйнавы да күңелле. Өченче уен 9-0 исәбе белән Лока командасы файдасына төгәлләнде. Хоккейчылар хәзер Б төркемендә турнир таблицасында иң югарыда. Лока өчен киләсе уен иртәгә кичке саат 7-дә булачак. Бу юлы безнең спортчыларның көндәшләре швед хоккейчылары. Исенханова, Екатерина Бутенкова, Сергей Вилданов, Яңалыклар. Бүгенге амнашлар студияда Роза Хабибуллина булды. Яңалыклар белән кызыксыныгыз, сау булыгыз.